Дуслар, ике мотор ағаш янында басып торам. Танығансыздар инде. Әйе, бу артыш ағашы, артыш. Төркиләрдә, шулай ук безнең татарларда артыш бик затлы, хөрмәтле агач санала. Без инде аның халкыбыз теленә, шануларга бәйле өлешләренә тукталып үтәрбез. Артышны гадәттә менә шушы өйгә кергәндә, өй ишекнең өстендә күрергә була. Бу инде йортка җен шайтаннар ияләшмәсен өчен шулай эшләгән. Әлбәттә, шушы максаттан бала бишегендә, аның сиртмәсендә элекке заманнарда инде сиртмәсен аны шушы артыштан ясарга тырышканнар. Шулай ук менә шушы баланы җен алыштырмасын өчен дип уйланылган инде, уйлаганнар. Аннар инде шулай ук баланың башлыгына да артыш бәйләп тегеп куя торган булганнар. Бу да инде шул күз тиюдән саклый дип ышанган инде безнең халкыбыз. Аннар инде артышның тагын шундый сыйфатлары бар, шул җин шайтанга бәйле рәвештә инде ул да булса, менә инде Себер якларында да бу гадәтләр сакланган. Мендәрләрне ана шушы артыштан да әзерлиләр икән, һәм ул инде йоклаганда йоклаучыга имеш төрки шайтан җин шайтан килмәячәк, борчымаячак аның йоклаган татлы йоксын. Менә шундый бер сыйфаты бусы. Аннар шулай ук инде ул җин шайтанның гайре тагын әле албасты дигәнгә ышану бар бит инде. Албастылар да менә шушыңа артыш булган җиргә килми дигән менә шундый ышану яши. Артыш куллануны инде тагын кайбер чаралары да бар. Әйтик, мәсәлән, мәйет чыккан өйне мәетне узатуга, аның артыннан менә шушы артышны агачын яндырып, аны өйнең эчен төзәтеп чыгалар. Шулай әйткәндә, мәет теге үлем коркып кача дигән ышану яши. Аннар инде шушылай үлемгә бәйлерәк инде ул мал-туарларга кагылыштысына, ул да булса, менә үләт шире булган заманнар булды, безнең ширләрдә да булды ул ширләр. Менә шушы үләт вакытында шулай ук менә мал-туарлар күпләп кырылган абзар кураларны инде шулай үлемнән, үләттән саклау изеннән артыш белән шулай яндырып, шулай төзәтеп алганнар инде һәр вакыт. Еш бик еш инде бу. Шулай ук менә шушы ышануларның берсе, һәм ул күпмедер дәрәҗәдә турыда килгән кебек булып чыга. Бу инде үзенә күрә бер дезинфекция чарасы да булып тора дип әйтергә була. Үләт дигәннән артышка бәйле тагын бер күренеш искәртеп үтәсем килә. Ул да булса, борынгы заманнарда менә бу мал-туарларны көтүлеккә беренче тапкыр чыгарганда, кыштан соң дип әйтик инде, беренче тапкыр чыгарганда, шулай ук артыш таягы белән куа торган булганнар кешеләр, һәм көтүченең дә кулында гадәттә чыбыркы сабымында яисә таяк булса, ул да артыштан булган була. Бу инде шундый ишарә белән көтүлекләргә үлем мазар килмәсен, үләт килмәсен, мал-туарлар исән-сау булсын дигән менә шундый максат белән эшләнә, һәм көтүче инде ул таягын беркемгә дә бирми гадәттә, ул таякны үзендә саклый торган була. Артышның магик көче моның белән генә бетми әле. Менә үй өстендә, ишек өстендә таяк куябыз дип әйттек бит. Менә шул таякны карасат назар килгән вакытта бик көчле давыллар килер алдыннан килеп китә башлаганда, шушы таякны алып бисмилла әйтеп иш алдына ыргыта торган булганнар. Бу инде шушы җил давылын бурып җибәрү максатыннан килмәсен өчен эшләнә торган була инде, һәм ул күпмедер ярдәм дә итә менә шушы йортларга инде. Аннан соң бу артыш таягын шулай ук үй кырыйларына да, үй ярыкларына дип әйтсәк тә була инде, шундый кайда мөмкинлек бар, шунда кыстырып куя торган булалар. Бу инде яшен сугудан да менә шушы йортны бәлә-казадан, төрле бәлә-казадан саклау максатыннан куела тоже. Борынгы заманнарда әйтик, ут аласына ышанган вакытларда шулай ук менә Себер татарларында шундый бер үзенчәлек әле дә саклада. Борын-борыннан килгән үзенчәлек дип әйтсәк тә була. Менә ут мазар чыкканда, янгын чыга башлаганда, алар менә шушы артышны, менә шу ботакларын алып, шушы утка, шушыны артышны ташлап дигән кебек инде алас әйтеп дигән сүзләр әйтеп, менә шушының белән ут янгынны сүндерергә тырышканнар. Күп очракта менә шулай теге төсләп сүнгәндә менә шушындый ышану әле дә Себер якларында
шырый. Артыш таягын тагын куллануның тагын бер үзенчәлекле ягы, ул да булса, менә безнең хәзрәтләребез, муллалар вагаз вакытында менә шушы артыш таягын тотып укый торган булганнар вагазны, аннан соң инде мәчетне ябышып киткәндә ишекне тирәтеп тә куйганнар. Гадәттә шушы артыш таягы белән. Ул инде мондый эшләү инде мәчеткә җен, шайтаннар кермәсен өчен дип дигән ният белән куелган инде. Сибир якларында алас дип әйтәләр дип әйттем бит әле. Менә шул алыс сүзе менә шушы аластан алынган ди безнең галимнәребез. Шулай дип аңлата. Менә бу инде мәңге яшел артыш. Һәм аны менә күргәнебезчә, аны менә үзенә күрә ылысы бар. Һәм ул башка ылыслы агачлардан, шыршылардан, норатлардан аермалы барак, аның чәнечкесе бик көчле, кадарга гына тора. Аннан соң ул артыш менә шушы яшеллеге белән һәм аның фитоситларга бик бай, ул тәмле исле, исе матур тәмле ис чыга. Менә аннан соң шуңадыр да бәлки шул фитоситларга бай булу беләндер дә аны кайбер муша яратучылар дип әйтик, муша кәре яратучылар аны артышның себеркесендә ясап, шуның белән дә чабыналар. Үзенә күрә бер массаж да һәм шушындай файдалы исе дә чыга дип аңлатабыз инде. Менә әйтергә тагын бер кызыклы факт, менә артышны кипаристның туганы дип саныйлар әле. Андый бер факт та бар. Дуслар, артыш турында минем белгәннәрем әлегә шулар. Шушы агач яныннан үткәндә исә артыш куагы яныннан үткәннән тыныч кына үтеп китмәгез, аның янында тукталып, иснәп, әйттереп, дип һава сулап, тәмле исләрне иснәп китәргә тырышыгыз.